Бүген иншалла җәмәгать без сезнең белән Алла субхана ва тааляның ике исеме турында сөйләшербез. Аның алдан бер аят укыйбыз. Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Фабима агвайтани лахуданна лахум сиратакал мустаким. ثم لأتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمالهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. Бу вакыйга җәмәгать, барыгыз да белә торган вакыйга, шайтан кайчан Аллаһ субхана ва тааля бөтен фәрештәләргә сәҗдә кылырга кушкан вакытта һәм фәрештәләр сәҗдә кылып, шайтан инде Баш тартып Аллаһ Тәгаләнең әмереннән һәм Аллаһ Тәгалә аннан аның белән бер әңгәмә алып барып, аннан соң шайтан үзенә бер отсрочка сорап, кешеләр начар икәнлеген раслар өчен бер отсрочка сорап, аннан соң менә шушы сүзләрне әйтә. Эй Раббым, ди, син мине адаштырган өчен, Аллаһ Тәгалә аны адаштырды, имеш, син мине адаштырган өчен, мин синең туры юлыңда утырырмын да, аларны бутармын, ди. Аларның алдан да килермен, арттан да килермен, ун, ун яктан да килермен, сул, сул яктан да килермен, ягъни пышылдап торырмын, һәм син күрерсең, аларның күпчелеге шөкер итми торган кешеләр булырлар. Ягъни нәрсә аңладык шушы аяттан? Шайтанның бөтен эше, ягъни бу аят белән Алла субхана ва тааля безгә күрсәтте шайтанның максатын, шайтанның юлларын безне шөкерсез итү. Ягъни безне шөкерсез итү. Шөкер дигән сүз җәмәгать гарәпчә дә, татарча да бер төрле шөкер. Инде шөкер нәрсә икәнлеген аңлар өчен гарәпләрнең бер әйтемен алабыз. Шәкәратил арду. Җир шөкерле булды ди. Ничек аңларга җир шөкерле булды? Ягъни без килдек көрәк белән, матик белән, әзрәк кенә селкендек, әзрәк кенә тырмадык, нәрсәдер чәчтек, су сиптек. Аннан соң нәрсә булды? Көз көне, альхамдулилләһ, бер еллык ризык алдык шуннан, әйме? Шәкәрәтил ард. Ягъни җир шөкерләнде, ягъни арттырып бирде. Шундый мәгънә. Ягъни шөкер ул нәрсәдер өчен күбрәкне кайтару. Шундый мәгънәдә. Инде ким дигәндә без инде безгә берәр изгелек кылсалар, рәхмәт дип әйтәбез. Бу да шөкер, әйме? Бу да шөкер. Бәләкәй булса да шөкер. Менә шушы шөкерсез булырлар дип әйтә шайтан. Ягъни кешеләрне Аллаһ Тәгалә каршында шөкерсез дип күрсәтергә тырыша торган затның тырышлыклары, аның э, безгә карата мәкерләре тормышка ашмасын өчен безгә җәмәгать Аллаһ Субхана ва Тааляның ике исемен белергә кирәк. Икесе дә якын мәгънәдә, якын авыздаш бер тамырдан килә торган ике исемен, ике исем Әш-Шакир һәм Әш-Шакур. Ике исем. Аларның аермасы нәрсәдә? Беренчесе Әш-Шакир, гарәп телен белә торган кешеләр беләләр, исму фагил, ягъни шөкер итә торган зат. Ягъни Аллаһ субхана ва тааля һичшиксез шөкер итә, һичшиксез. Без бер әйберне эшләдек, Аллаһ Тәгалә безгә шөкер итә. Аллаһ субхана ва тааля Әл-Бакара сурасында әйтә, астагыйзу билла: "Ва ман татавва хайран" Кем изгелек арттырса, кем изгелек кылса, фа инналлаһа шакирун алим. Аллаһ Тәгалә белеп торучы, шөкер итүче. Ягъни, без нәрсә моннан аңлыйбыз? Нинди булса да изгелек кылсак, аны кем белә? Аллаһ Тәгалә белә. Аллаһ Тәгалә безнең һәрбер эшебезне белә һәм һәрбер эшебезгә Аллаһ Субхана ва Тәгалә безгә шөкер итә. Ягъни без сезнең белән кайбер чакта изгелек кылабыз, кешеләргә ярдәм итәбез, үзенчә садака итәбез бит инде, әйме? Һәм аннан соң бер мәлдә карасаң, бөтенегезнең булгандыр андый хәл. Карыйсың, теге без изгелек кылган, яхшылык кылган, ярдәм кылган кеше безгә ничектер рәхмәт әйтмичә тора. Һәм безнең күңелебез булгана. Ничек инде бу шөкер итми миңа? Ничек инде бу рәхмәт әйтми? Ләкин шушы вакытта безнең дару нинди? Мин бу эшне әгәр дә алдан ук Аллаһ Тәгалә миннән разый булсын дип эшләсәм идем, әгәр дә мин Аллаһ Тәгалә шакир дип уйласам идем, Аллаһ Тәгалә шөкер итә бит. Әгәр дә мин шулай уйласам идем, миңа бу кешенең рәхмәте, бу кешенең шөкере Аллаһ Тәгаләнең шөкере янында бик бәләкәй генә күренер иде. Шулай бит? Һәм минем төп өметем Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә бул, Аллаһ Тәгаләнең шөкеренә булыр иде. Шулай бит? Айша анабыз радиаллаһу анха садака биргән вакытта акчаларын факирләргә биргәндә ул аны хушбуй белән сөртәдер һәм садака бирәдер. Кешеләр сорыйлар, син нигә болай итәсең? Мин ди ул садаканы биргән вакытта ул бу факирның кулына эләгер алдыннан башта Аллаһның кулына эләгә ди. Шуның өчен минем садака хуш буйлы булсын, хуш исле булсын дип, шуның өчен мин аны матурлатып җибәрәм, хушбуй белән сибеп җибәрәм. Бу безнең җәмәгать шөкерле булыр өчен кешеләр безгә шөкерлеме, юкмы, безнең эшебез дәвамлымы, юкмы? Төп исеме, әйме, Аллаһ Тәгаләнең төп исеме. Әгәр дә без белсәк, Аллаһ Тәгалә миңа шөкер итәчәк, Аллаһ Тәгалә шәкир, әш-шәкир дип белсәк, ул чиракта безнең тәртип була тормышта. Шулай бит? Икенче исем Аллаһ Субхану ва Тәгаләнең авыздаш исеме шулай ук әш-шәкур. Әш-шәкур. Тегесе әш-шәкир, бусы әш-шәкур. Бер генә хәреф аерыла, әйме? Әш-шәкир, әш-шәкур. Әш-шәкур шулай ук гарәп телен белә торган кардәшләребез өйрәнә торган сыгату мубалага, ягъни арттырып бирә торган нәрсәдер әйберне, әйме? Шакур, гафур һәм башка шундый, әгәр дә менә шулай ур дип бетсә, димәк, нык эшли торган зат була, әйме? Нәрсәнедер, нәрсәдер булса да, инде шакур, ничек инде Аллаһ субхана ва тәгалә нык шөкер итә безгә? Беренчедән, ничек шөкер итә? Аңларга кирәк. Ничек шөкер итә? Без э, нәрсәдер эшләдек, садака бирдек, кемгәдер ярдәм ясадык, кемгәдер киңәш бирдек, төрле-төрле, төрлечә изгелек, ниндидер агач утырттык монда, ниндидер яхшылык кылдык. Аллаһ субхана ва тааля беренчедән безнең белән фәрештәләр янында мактана. Менә, колым. Бу безне фәрештәләр янында Аллаһ Тәгалә зикер итсә, бу инде бик зур шөкер, әйме? Күз алдына китерегез, син, эй, фәлән, фәлән, синең исемеңне Аллаһ Тәгалә фәрештәләр янында зикер итте, әйтте. Фәлән улы фәлән шулай эшләгән иде. Бу фәрештәләрнең безгә карата мөнәсәбәте ничек була, әйме? Икенчедән, Аллаһ Субхану ва Тааля шушы э, шөкер итә торган кешене, ә без әйттек, шөкер төрле була, әйме? Рәхмәт кенә генә дип шөкер дә әйтергә була, эш белән дә шәкәратил арт, җир шөкер итте, төрлечә шөкер итәргә була. Икенчедән, Аллаһ Субхану ва Тааля безне кешеләр янында дәрәҗәбезне күтәрә шуның белән. Дәлил кирәкме? Дәлил шундый. Ике кеше бар сезнең алдында. Берәү киләсең, хәлләр ничек? Аллаһка шөкер. Альхамдулилла. Икенчесе киләсең, хәлләр ничек? О, бу әйбер ватылды, тегендә монда анда теге кеше шундый булды, менә болай килде, тегеләй булды. А, болай фәлән-фәлән зарланып тора. Кайсысын яратырсыз? Кешеләр шөкер итә торган кешене, үзенә дә шөкер итә торган, гомумән Аллаһка шөкер итә торган кешеләрне башка кешеләр ярата башлыйлар. Бу канун, закон, Аллаһ Тәгалә моны шулай ясады һәм Аллаһ Тәгалә безгә шуның белән бирә. Ва ин шакартум ла азиданнакум ди Аллаһ Тәгалә. Әгәр дә шөкер итсәгез, мин сезгә арттырып бирермен. Ягъни без сезнең белән Аллаһ юлында акча бирдек, мәсәлән. Аллаһ Тәгалә безгә безнең шөкеребезне арттырып бирә, әйеме? Тагын да күбрәк бирә. Менә кардәшләребез монда бар, утыра, утыралар, карыйм. Монда килделәр, мәчет янында эшләделәр, Аллаһның рәхмәте белән вакытын, вакытларын сарыф иттеләр Аллаһ юлында. Әгәр дә хәзер уйласагыз, Аллаһ Субхана ва Тааля вакыт бәрәкәтен бирде. Башка җирдә Аллаһ Тәгалә, башка җирдә, башка вакытта Аллаһ Тәгалә вакыт бәрәкәтен бирде, ярдәм бәрәкәтен бирде. Шулай бит? Кем акча куллана, Аллаһның Аллаһка шөкер итүдә, Аллаһның юлында сарыф итүдә акча куллана, Аллаһ Тәгалә акча белән кайтара, вакытны икән, вакыт белән, э, Аллаһ Тәгаләнең белем белән, белем белән төрлечә. Кем нәрсә белән Аллаһ Тәгаләгә шөкер итә, Аллаһ Тәгалә шуның белән аңа да шөкер итәчәк. Һәм Аллаһ Субхана ва Тәгалә бәләкәй әйбергә, бәләкәй безнең шөкеребезгә, бәләкәй бер изгелеккә зур иттереп җавап бирә торган гадәте бар. Шундый бер мәшһүр вак, тарих пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям сөйләгән. Көннәрдән бер көнне бер гөнаһкар бер хатын-кыз Бер шөгыле бар инде аның. Монда балалар янында әйтмибез, нинди шөгыле. Гөнаһкар бер хатын-кыз чүлдән барганда сусаган да караса бер кое. Кое янына килде дә бер нинди дә бау юк, бер нинди дә чиләк юк, су эчәсе килә. Шушы кое эченә төште. Төшеп, әйме? Шунда су эчте дә, яңадан кире менгәндә караса, кое янында бер эт утыра, тел чыгарып. Эт утыра, сусаган. Коега бит инде төшә алмый. Бу хатын карады да моңа һәм уйлады, кара, мин әле генә ничәдер минут элек сусаган килеш бу да Аллаһның бәндәсе, Аллаһның мәхлугы шулай утыра, моңа су эчертим әле. Нәрсә эшләргә белмичә аска төшеп, аягын, аягыннан аяк кием салдырып, шуңа су тутырды да, авызына тотып, тешләре белән тотып, ике кул белән менәргә кирәк бит инде. Менеп, менде дә һәм шушы эткә су эчерде, һәм Аллаһ Тәгалә моның бөтен гөнаһларын гафу итте. Нәрсә эшләде? Эткә су эчертте. Аллаһ та ну, теге, миллион бирдеме? Миллион доллар бирдеме? Нәрсә эшләде? Мәчет төзедеме? Эткә су эчертте. Бетте. Аллаһ Тәгалә нәрсә бирде? Каршылык бөтен гөнаһларын гафу итә. А гөнаһлары күп булган. Хадис буенча беләбез. Бөтен гөнаһларын гафу итте. Бәләкәй генә эш аркасында Аллаһ Тәгалә зур иттереп җавап бирә, зур иттереп гафу бирә. Җәмәгать хәтта э, кәферләргә карата да бу эшли, җәмәгать, беләсезме? Аллаһ Тәгалә хәтта үзенең дошманнарын аны инкар итә торган, Аллаһны яратмый торган, Аллаһның диненә зыян китерә торган кешеләргә Аллаһ Тәгалә рәхмәт әйтә. Шөкер итә. Мисал, Абу Ләхабны бөтенегез беләсез, әйме? Көн саен сүрә укыйбыз, әйме? Тәббәт яда әби ләхәби ва таб. Хәтта сүрә бар, сүрә бар, әйме? Курани Кәримдә Аллаһ Тәгалә сүрә индерде, шушы кеше җәһәннәмдә була дип шундый сүрә бар. Ул беләбез, пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллямның абыйсы булган, э, дядясы булган, абыйсы. Һәм э, Аббас радиаллаху анх бер вакыт үткәч, аны төшендә күрә, ничек хәлләрең дип сорый төшендә. Ул теге э, теге бәндә әйтә, мин җәһәннәмдә ди. Җанам бары тик дүшәмбе көнне генә миңа әзрәк кенә җал бирелә. Ни өчен? Чөнки ди Мухаммад саллаллаху алейхи вассалям туган көнне миңа ул хәбәрне алып килгәндә мин шатланып бер кол хатынны азат иткән идем. Шуның өчен миңа дүшәмбе саен газап кимләтә. Ягъни көн саен газап түгел, бер көнне аның җал көн. Выходной газаптан. Ни өчен? Аллаһ Тәгалә хәтта кәфер кешегә, аны инкар итә торган кешегә үзенең рәхмәтен, шөкерен белдерә. Ә инде мусульманнарга карата, әлбәттә, җәмәгать. Һәм җәмәгать иң зур шөкер Аллаһ Тәгаләнең иң зур шөкере, иң зур шөкере нинди? Ягъни ни буенча? Масштаб буенча. Масштаб буенча иң бәләкәй әйбер өчен иң зур әйберне бирү. Күрдек әйме? Бер э, Абу Ләхаб бер кол хатынны азат итте дә, газап кичерелде. Бер э, э, хатын-кыз этне эчертте дә, гөнаһлары гафу ителде. Иң зур шөкер Аллаһ субхана ва тааляның җәннәт әһелләренә була. Күз алдына китерегез, без аны үткән җомгада гына сөйләгән идек. Әгәр дә вакыт белән үлчәсәң, математика буенча әгәр дә чутласаң, безнең тормышны, менә бу 60, 70, 80 яшьне, әйме, кемдер 30, кемдер 20 яши, кемдер 100 яши, мәсәлән, 100 булсын. Менә шушы 100 елны әгәр дә без мәңгелек белән чагыштырсаң, ул була 0 өтер 0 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 И каядыр тегендә бер. Безнең менә бу тормышыбыз җәннәт белән мәңгелек белән чагыштырганда, мәңгелек белән чагыштырганда ноль була. Ә җәннәт турында Аллаһ субхана ва тәгалә нәрсә әйтте? Мин ди үземнең салих кылларыма әзерләп куйдым күз күрмәгән әйберләрне, колак ишетмәгән әйберләрне, Бәшәрнең, ягъни кешенең күңеле уйламаган әйберләрне әзерләп куйдым үземнең салих колларым өчен, дип әйтте Аллаһ Субхана ва Тәгалә. Кудси хәдистә. Хәзер чагыштырып карагыз. Бу 0,0000000 кайдыр тегендә бер дигән, менә бу вакытта без Аллаһ Тәгаләгә итагать итсәк, аңа буйсынсак, Һәм мондый кыйммәтле җәннәтне Аллаһ Тәгалә моңа каршылык бирсә, бу нинди зур шөкер булаймы? Аллаһ Тәгалә әш-шәкур, шөкер итүче, нык шөкер итүче. Менә моны уйларга кирәк. Сулейман алейхиссалам, искә төшерәбез, Сулейман алейхиссалам Э, тәхеттә утырганда аңа Балкисның тәхетен кем алып килә, ничек алып килә? Берсе әйтә, бер көндә болай алып киләм, тегеләй алып киләм. Бер гыйфрит әйтә, мин син күз ям э, күз йомып ачканча кадәр алып киләм ди шуны. Һәм алып килә. Ягъни Сулейман алейһиссалам күзләрне йомып ача, ул Балкисның тәхте тора. Ул тарихны аннан соң карарсыз. Ансы мухим бу вакыя, бу чиракта ул безгә мухим түгел. Ничек булды ул вакыя? Мухим булган Сулейман алейхиссәламның сүзләре. Ягъни шундый мугҗизаны күреп күз алдына китерегез. Ә, мәсәлән, әйдәгез кемгә ана Хайдар абый әйтә, хәзер Хайдар абый анда Антарктидадан бер кисәк алтын монда бер секундтан шальт синеке. Менә болай булгач, әйме, шушы, шушы мугҗизаны күрү белән Сулейман алейхиссалам нәрсә әйтә? Калә хаза мин фадли рабби. Бу минем Раббымның фазиләтеннәндер. Бу минем Аллаһның рәхмәтеннән, рәхмәтеннәндер. Лияблуани а ашкуру ам акфур. Мине тикшерер өчен мин шөкер итәчәкменме, җәйсә инкар итәчәкменме? Аллаһ Субхана ва Тааля безгә биргән бөтен мөмкинчелекләр, бөтен нигъмәтләр, бөтен акчалар, бөтен әгъзаларыбыз, бөтенесе шушы аяттан нәрсә аңлыйбыз? Сине тикшерер өчен. Фәрид, эй Фәрид, сине тикшерер өчен синең белемең дә, Синең тәнең дә, сәламәтлегең дә, гаиләң дә, акчаң да, балаң да, бөтен нәрсә бары тик сине тикшерер өчен. Хаза мин фадли Робби лияблувани а ашкуру ам акфур. Болар бөтенесе Аллаһның, Раббымның рәхмәтеннән мине тикшерер өчен. Шөкер итәчәкменме? Көферлек күрсәтәчәкменме? Җәмәгать, шуның өчен Э, менә бу ике исемне бүген өйрәндек. Әш-Шакир. Аллаһ шөкер итә сиңа, кардәшем. Аллаһ шөкер итә. Ягъни бу җитмиме? Бу иң зур әйбер. Һәм Аллаһ Әш-Шакур. Аның шөкере шул кадәр зур ки, әйме? Әгәр дә син аны аңласаң, Фәрид, эй, син моны аңлап бетерсәң, күңелең белән, Башка әйберләр мөһим булмый. Һәм моны аңлагач, әйме, безнең сезнең белән әлбәттә Аллаһ Субхана ва Тәгаләнең шушы сыйфатына керәсе киләчәк, әйме? Аллаһ Тәгалә миңа шөкер итсен әле. Мин дә Аллаһ Тәгалә миңа шөкер итсен өчен мин дә шөкерле булыйм әле, дип һәм теге шайтан әйткән сүзенә, әйме? Шайтан нәрсә әйтте? Күрерсең, аларның күпчелеге Кешеләрнең күпчелеге сиңа шөкер итмәсләр, сиңа рәхмәт әйтмәсләр. Күрерсең, менә без шушы күпчелектән түгел, азчылыктан булырбыз, шөкер итә торган кешеләрдән. Һәм ул вакытта, җәмәгать, көн дә, төн дә, иртән торганда, уйлаганда, ятканда Аллаһ Тәгалә биргән бөтен безнең менә бу тәнебез өчен, бөтен вакытыбыз өчен, сәламәтлегебез өчен, мөмкинчелекләребез өчен, бөтенесен өчен рәхмәт әйтеп, ә ничек рәхмәт әйтәбез? Рәхмәт. Әлбәттә, әйме. Бусы, бусы беренче дәрәҗә, әйме. Беренче дәрәҗә. Рәхмәт. Ягъни күңел белән, әгәр дә син күңел белән рәхмәт әйтә беләсең икән Аллаһ, күңелдән бу бик зур әйбер. Әгәр дә син шушы бит Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләрен, мөмкинчелекләрен аңа итагать итүдә куллансаң, шушы мескен хатын-кыз үрмәләп шушы коега төшкән шикелле, кулларым белән, аякларым белән теге этне эчертәм дип куллансаң һәм итагать итсәң Аллаһ Тәгаләгә, бу шөкер була. Һәм бу шөкер өчен Аллаһ Тәгалә бик зур безгә аның шөкере безнең шөкер өстенә булачак. Шөкер өчен шөкер. Без шөкер иттек, Аллаһ Тәгалә безгә шөкер итә. Аллаһ Тәгалә барыбызга да насыйп әйләсен шөкерле колларыннан булырга. Хаза валлахи тауфик, альхамдулилля бисаваб. Раббана зидна ильма нафиа ва ризка тайиба амаль мутакаббаля. Я ибадуллах, удгу иля Аллах ва иннаху сами.